Исәнмесез, эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лина Хәсәншина. Татнефть компаниясе өстәмә белем бирү юнәлешен үстерә. Әдәби музыкаль спектакль музейда. Әлмәтнең беренче бораулаучылары котлаулар кабул итә. Республикабызның 14 муниципаль районыннан 100дән артык өстәмә белем бирү укытучылары вокал һәм хореография юнәлеше буенча һөнәри осталыкларын арттыра алды. Укытучылар һәм остазлар елыксаларында Татнефть компаниясе школа успешного педагога Браво педагоги Афарин педагоглар программасын тәкъдим итте. Проект турында тулырак Ләйсән Галиева материалында. Укытучыларны Әлмәт җәмгыять үзәгендә Татнефть хәйрия фонды директоры Ренат Мамин сәламләп үз чыгышында балалар һәм яшүсмерләр тормышындагы педагогларның һәм остазларның әһәмиятен ассызыклады. Проект Татнефть компаниясенең энергия добра социаль инициативалары бәйгесенең җиңүчесе. Проектның оештыручысы Татарстан Республикасының атказанган мәдәният хезмәткәре, режиссер куючы, фристайл заманча бию студиясенең сәнгать җитәкчесе Максим Апраксин. И нам сейчас важно понимать, что каждый миг, каждый шаг и каждая новая тенденция, которая реализуется во благо нашего с вами развития, она делается для того, чтобы мы с вами были лучшими из лучших, и чтобы действительно наша республика и вы в своих населенных пунктах вами гордились. Спикерлар Россиянең һәм Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклеләре. Алар мастер-класслар, лекцияләр, семинарлар һәм тренинглар аша балалар белән эшләү нигезләрен өйрәттеләр. Дети, которые не говорят на татарском языке, они поют татарские песни, очень часто спрашиваешь, о чем ты поешь? О любви. А что здесь? О любви. Да? О любви? Не знаю, сразу по краю. Но что внутри? Это неправильно. Также они учить язык будут очень хорошо, если они будут знать, о чем они поют. Икенче көнне катнашучылар юнәлешләр буенча бүленделәр. Җырчылар автор җырлары клубында очраштылар. Параллель рәвештә яшьләр үзәгенең хореография залында хореография юнәлеше буенча катнашучылар җыелды. Катнашучылар үзләрен кызыксындырган сорауларга җаваплар һәм әйдә баручы укытучылардан тәкъдимнәр алдылар. Менә мен шәхсән үзем югары уку йортын тәмамладым. Шулай мастер-классларда, повышениеларда булдым. Моның хәтлек мәгълүмат минем ишеткән юк иде. Бик зур рәхмәт Татнефть хәйрия фондына, Максим Апраксинга мондый дәрәҗәдәге мастер-классларны оештырган өчен һәм дә көтеп калабыз. Бу беренче генә түгел, һәр елны булып калыр дип. Җәлил бистәсеннән Ихлас һәм Кәйф вокаль ансамбле җитәкчесе Ландыш Саббуховна 2004 елдан бирле бу өлкәдә. Ансамбльдә төрле яшьтәге балалар, шуңа да һәрберсе белән дә уртак тел табу кирәк. Ә моның өчен вакыт белән бергә атлау мөһим. Нинди костюмнар, нинди режиссеры турында, нинди аранжировкалар ясарга шундый киңәшләр бирелде. Һәм алар бик кирәкле киңәшләр, һәм алдагы көннәрдә дә, алдагы эштә дә безгә ул киңәшләр туры килер дип бик өметтә каласы килә. Һәр катнашучы яңа белемнәр, уңай эмоцияләрдән тыш уңышлы педагог мәктәбе курсын узу турындагы сертификатка лаек булды. Ләйсән Галиева, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Төбәгебездә белем бирүдә гадәти булмаган алымнар күп кулланыла. Шуларның берсе музейда музыка проекты. Аның чираттагы чарасы Түбән Мактама мәктәбенең өлкән сыйныф укучылары өчен узды. Музыка көллияты студентлары «Ум дороже золота» акыл алтыннан да кадерлерәк дип исемләнгән әдәби музыкаль спектаклен тәкъдим итте. Сүз Алсунуриевага. Было у купца 3 сына и дочь. Музыка көллияты студентлары белем һәм зирәклек матди байлыкка караганда күпкә кыйммәтлерәк булу турында спектакль күрсәттеләр. Я ставлю сегодня спектакль про ум, то есть мы будем описывать, рассказывать, как ум на самом деле влияет на человека, то, что ум дороже, все-таки знаний там. Кунаклар зур гаиләнең каты атасы, әтисенең ихтыярына каршы үз тормыш юлын сайлаган 3 энеле абый, мәкерле шайтан һәм борынгы төрки халык әкиятләренең башка персонажлары белән очрашты. Отдай нам нашу сестру! Отдай сестру, шайтан! Если выполните мои задания, сестра ваша. Мне хочется, чтобы дети сейчас помнили все вот эти обряды, которые были раньше, привить им эту любовь
к народным традициям, играм, потому что сейчас это все забывается. Я сама стараюсь на работе им что-то понемножку рассказывать интересного, показывать. Мәктәп укучылары табышмаклар шиштеләр, халык җырларын җырладылар, бик теләп уеннарда катнаштылар. Әлеге чара «Музыка в музее» проекты кысаларында мөмкин булды. Ул агымдагы елда тәкъдим ителгән 8нче әдәби-музыкаль спектакль. Ижатны, музыканы, сәнгатьне, әдәбиятны менә шуларның барысында туплап, шундый чаралар үткәрә алардай талантлы студентларыбыз бар икән. Димәк, безнең мәдәниятебезнең киләчәге бар дигән. Шуңа күрә шушы проект бик җылы проектларның берсе һәм шушы проект озын гомерле булсын юл. Алсу Нуриева, Рафаэль Сафин, Яңалыклар вакыты, Лучалмә телекомпаниясе. Социаль яклау идарәсе мәгълүматларына караганда, Әлмәт районында 46 мең пенсионер яши. Шуларның 852-се 90 яшын тутырган әби-бабайлар. 163 озын гомерле бабайның берсе Виктор Беляков. Бу көннәрдә ул 95 яшын тутырды. Беляков Виктор Дмитрий улы Зәй районында дөньяга килә. Мәктәпне тәмамлагач, армия сафларына китә. Кайткач, браулаучы һөнәрен үзләштерә. Меня направили на работу во вторую контору бурения. Всю жизнь я в этой конторе бурения проработал до самой пенсии. 95 яшьлек юбилей уңаеннан Виктор Дмитрий улын Татбурнефть компаниясе вәкилләре, халыкны социаль яклау идарәсе начальнигы һәм район җитәкчелеге тәбрик итте. Пришли вас от имени руководства города поздравить вас с красивым юбилеем. Вот. Желаем вам, самое главное, здоровья, долгих лет жизни. Вы бравый человек, который в свои годы профессиональные помогали, строили, добывали, трудились на благо нашего города. Виктор Беляков хезмәт ветераны. Фотосурәтләр карап, медальләрне барлап, тырыш хезмәт куйган елларын искә ала. Мөлдерәмә күзләр бабайның үз эшен яраткан фидакар нефтче икәнне раслый. Бүген Әлмәт районында бер гасырдан артык гомер кичкән 10 кеше яши. Озын гомерле әбиләрнең иң өлкәне Нурсинә Сөләйманова. Ул 105 яшын тутырды. Әлеге шәхес районның иң олы кешесе булудан тышта тере тарих. 1943 елның 25 июлендә төнге 2дә, әллә өндә, әллә төштә Нурсинә Сөләйманова скважина яныннан узган сарык көтүен күрә. Үзләре күренер-күренмәс булса да, сарыкларның укшыганын ишетә һәм уянып китә. Күзен ачкач инде скважиндан кап-кара алтын чыгуын күрә һәм мастер Гариф Хәмидуллин землянкасына йөгереп нефть чыга башлавын хәбәр итә. Әлеге тарихи вакыйгадан соң Нурсинә ханым 40 елга якын нефть тармагында эшли. Главный ветеран представитель нефтяной отрасли. Все легенды, которые связаны с развитием нашего края, про то, как создавались эти города, строились эти города, связаны с вашей историей, историей вашей жизни. От имени руководства компании, профсоюзного комитета Татнефти, поздравляю вас с днем рождения, с 105-летием. Вы пример гордости, нефтяной гордости для всех нас. Якыннары сүзләренчә, Нурсинә ханым юмарт, кешелекле һәм кайгыртучан кеше. Это уникальный человек, добрейшей души, которую обожали и обожают все вот здесь в округе. Нурсина апа, этим все сказано. Нурсинә әбинең кызы да, кияүе дә Татнефть компаниясе пенсионерлары. Алар нефтчеләргә һәрвакыт ярдәм итеп һәм кайгыртып торуларына рәхмәтле. Ознакайда Россия торак коммуналь хуҗалыгының мактаулы хезмәткәре, Татарстан Республикасының атказанган торак коммуналь хезмәткәре Инсаф Султанов истәлегенә көрәш буенча республика күләм турнир узды. Спорт бәйрәмендә район җитәкчесе Марсель Шәйдуллин да катнашты. 10-нчы тапкыр оештырылган ярышлар хакында тулырак Эльмира Шәрифуллина сюжетында. Турнирны үткәрүнең максаты көчле көрәшчеләрне ачыклау, Инсаф Султановның якты исемен киләчәк буынга җиткерү. Инсаф Саидовны инде biz endi bir qachonda unuturga tegish tugul. Ул bizning uchun zo'r, buyuk shaxs. Shaharimizga, rayonimizga, ул аның үсешенә бик зур өлеш керткән buyuk shaxsimiz. Шуңа күрә инде без аны һәрвакыт искә алабыз. Инсаф Сәид улы яшьтән үк районны үстерү, төзекләндерү эшендә беренчеләр рәтендә була. Халыкка яшәү өчен уңай шартлар тудыру бурчы яны. Миңа инде күп еллар буе Инсаф белән бергә эшләргә туры килде. Аның кешелеклегегә булганлыгы бөтен эштә рәхәт мотор итеп эшләп, җиренә җиткереп эшли торган кеше иде.
Инсаф Солтанов үзе дә көрәшә. Күп еллар көрәш советы рәисе булып санала. Балаларында да спортка мәхәббәт тәрбияли. Соревнованияларны без көтәбез, что балалар яратып көрәшне шөгыльләнерләр һәм көрәштә калырлар, уйларлар, көчле булырлар. Шуның белән инде алар көрәшкә, чтобы больше детей вошли в спорт. Ярышлар район мөхтәсибе Азат Талибуллинның Инсаф Солтанов рухына багышлап укылган Коръән аятләре белән башланып китте. Бил алышу 2 келәмдә барды. Бүгенге турнирда 10ннан артык районнан килгән егетләр көч сынаша. Монда республика районнары да, ут күршеләр Башкортстан республика районнарыннан килгән көрәшчеләр дә бар. Барысы 182 көрәшче. 2006 һәм аннан кечерәк яшьтәге малайлар һәммәсе дә җиңүгә дәгъва белдерә. Занимаюсь борьбой 3-й год пошел, занимал места и планирую в Азнакаево занять 1-е место. Мне очень нравится борьба. Я планирую забрать чемпионат мира, чемпионат Татарии, чемпионат России. Моя мама и вся моя семья желают мне удачи. Көрәшчеләр көн дәвамында көч сынашты. Җиңүчеләргә кубок, медальләр тапшырылды. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәт районы башлыгы урынбасары Марат Гыйрфанов Татарстан Республикасы дәүләт һәм муниципаль хезмәткәрләре спартакиадасында бильярд буенча 2нче урынны яулый. Ярыш вакытында осталыкның югары дәрәҗәсен күрсәтә һәм 1нче урын өчен көрәштә бары тик Казаннан коллегасына гына оттыра. Зәйдә исә грек-рим көрәше буенча регион-ара турнир уза. Анда Бөгелмә, Зәйлин, Нагорск, Яршаллы, Казан, Әлмәт һәм Чистайдан 176 спортчы катнаша. Әлмәтлеләр 1 җиңү һәм 4 призлы урын яулый. Түбән Камада 4 көн дәвамында бокс бәйрәме уза. Регион-ара турнирда 190 спортчы катнаша. Олар Лениногорск, Казан, Бөгелмә, Ознакай, Ширмешән, Яршаллы, Чистай, Мамадыш, Алабуга, Кама аланы, Түбән Кама, шулай ук Волжск, Балакова, Тольятти, Бәләбәй һәм Суходолдан җыела. Колабыз боксчылары турнирда лаеклы чыгыш ясый һәм Әлмәткә 4 1нче урын алып кайта. Егетләр көмеш һәм бронза бүләкләр дә ала. Әлегә шулар, Миллинә Хәсән шины һәм монтаж операторы Булат Усманов сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.